Кәмәлегенә килеп пушылган иртәләрегезнең хәерле булуын теләйбез. Тамашачыларыбыздан килгән ысымы сәламнәргә тукталганда, хәерле иртә сәлам тапшыру Башкортстанга Гөлмира Наил 14 июнь мин яраткан кайнышым Марс Газзал улына 60 яшь, бөтә изге теләктәр һезгә. Ләйдә килен менән бергә матур итеп яшәгез. Мәскәү авылыннан Учалыннан yetkергәннәр. Сәламды. Шулай бүген ел көне дип әйтәк бит инде. Монда бәләкәй сакта бесән йыганда һәзгәрегез, елде сакырыгыз бесән тидрәк киберти торгайны сәй инәйдәр дип язгандар. Машиндар хәбәрдар. Хөрмәтле телевизор караучылар, Ырыузар кыры проекты дәвам итә. Ошо атнала Кушнаренко районында Каршын ырыу вәкилләре яйыны планлаштырылган. Был иртәне безнең менән Кушнаренко районы башкортлары курултайы сәркәтибе Гөлшат Зайнетдинова каршала. Хәлмәгыз. Хәерле иртә, Гөлшат Рамилгызы, шулай итеп Каршын ырыуы республикабызның кайһы тарафтарында яшәй, әйдәгез әңгәмәне шуннан башлаyak. Каршын ырыу вәкилләре Башкортстанның Төньяк Көнбайыш районнарында урнашкан. Ул Благовар, Өфе, Кушнаренко, Благовещенск районнары. Безнең Кушнаренко районында ул Шәрип, Мәмәк, Акбаш, Югары Акбаш, Иске Гомер авылларында урнашкан. Һәм кемдер улар Каршын ырыу вәкилләре? Каршын ырыу вәкилләре, менә бу китапта бик матур итеп язылган ул. Олар 49 ырыуның Башкортстандагы бер ырыу була инде. Безнең Кушнарен районында олар 5000ләп артык дип исәпләнәбез инде без. Бик матур Кормасан буенда, елга буенда олар төпләнгән. Иң борын заманнан. Шулай дип язалар инде. Һәм был ырыудан сыккан билдәле шәхестәр олар бик күп. Менә Шәрип авылыннан Вафин Альберт Зәкиулы. Бүгенге көндә ул медицина докторы, фәннәре докторы, профессор Ставрополь якларында эшкә кала. Ставрополь. Мәмәктән Садыкова Мәхмүдә, ул иң беренче хатын-кыз археолог, иң беренче хатын-кыз арасында булып чыга археолог. Иске Гомер авылыннан горурланып әйтә торган кешебез бик ватан сугышы узгарган Валеев Салих Шайбак улы. Геройлар, Совет Союз геройлары алынган. Ямаев Насибулла, Днепр Грес кырында бик күп кеше коткара. Шул вакытта бик ватан сугышы вакытында ук. Танылган кешеләр Арсланов Мәхмүд. Олар художник династиясы белән киләләр. Үзе, кызы Диана, барсы да художниклар. Әйтәсе килә 112-нче кавалерийский дивизия. Да безнең Кушнаренко чыгышы кешеләре бар. Ул Насыров Анвар, ветеринар совета председателе була. Шунда ук прокурор был эшен алып барачаклар майорлар. Ул Ишмухаметов белән Имамеддинов Авзал дигән кешеләр. Һәмнә һеҙҙең районығыҙҙа 5000-дан артык кеше тинегеҙ бит инде. Ниндәйерәк ғөрөф-ғәҙәттәр, ниндәйерәк йолалар бар? Нисек йәшәй гомумән Ул йолаларны инде элек-электән үк барсы да тотып кала бит инде. Шул ук Сабантуй, матур итеп Рамазан бәйрәмнәре үткәрәбез бит инде. Бебе үстерү, кәкүк чәй диләр бит инде. Бөтен йолаларны тотып барыглыкка китерәбез. Онытып калмыйбыз. Шулар белән яшибез инде. 17 июнь кесатна көнде Каршын ырыуы яйыны үткәрә һәм нисегрәк үтәсәк был көн. Ул безнең бик матур итеп олабырса үтәшәк дип уйлыйбыз инде Кушнарен районында кунакларына. Олабырса каршылыйбыз. 2 площадка булачак. Шәрип авылында, Мәмәктә. Тамыр студиясы эшләячәк. Презентация Акбузатныкы булачак. Лариса апа барачак. Тамыр студиясыннан бик матур гына фотозоналар әзерлиләр, Гөлфия апа әзерли. Бездә бит инде кунаклар була. Үз Кушнареныбызда доклад укыйбыз Алла берсә, докладчыларны тыңлыйбыз бит инде. Һәм шулай ук
герб менән флагты һеҙ ҡабул итәһегеҙме? Әйе, улла берсе, улла берсе. Әйткәндә әле менә ҡайһы бер райондарда гербтары бар, гимндар бар. Был һеҙҙә әле эшләнгәнме? Әллә был әле Әле биш эштә, улла берсе менә презентациясы үтәшәк. Үзебезнең инде районыбызда. Шулай, хөрмәтле телевизор караучылар, хәтерегеҙгә төшөрөп үтәбеҙ. 17 июнь кесадна көндө Кушнаренко районында Ҡаршын ырыуы ҡорыя. Беҙ һеҙгә ҡороҙоң матур үтеүен теләйбеҙ. Унда ҡаралған сораулар һеҙҙең район халҡына йәшәйешенә тағы ла бер яҡшылыҡ өҫтәр тип ышанабыҙ. Һәм герб һәм гимн да шулай ҡабул ителер. Бөтә алған ырыуҙаштарығыҙға беҙҙән ҡайнар күп сәлам. Рәхмәт. Беҙҙең менән студияла ҡунаҡта Кушнаренко районы башҡорттары ҡоролтайы сәркәтибе Гөлшат Зәйнетдинова. Һеҙгә уңышлы көн.